Күтәренке кәйеф яктойлар белән юлыбызны Сабантуй мәйданына алды. Анда безне Сәрвинас ансамбле белән очрашу көтә. Концертлар белән авыл халкын гел сөендереп торалар. Өлкә, башка республикаларда узучы бәйгеләрдә дә актив катнашалар. Сәрвинас ансамбле 1998 елдан алып эшли. 2013 елга кадәр алар туган якмыңнары исеме белән йөртеләләр. Яшьтән үк җырларга яратам. Минем әтием дә бик матур гына җырлый иде. Хәзер мәрхүм инде. Вот яшәләр безнең ансамблебызга килгәнемә тоже бер 6 еллар бар инде. Стимул бирә торырга бу миңа. Мин шуның белән яшимен, шуның белән торамын. Картлыгымның килгәнен дә аңламый каламын мин. Шул хәтле миңа рәхәт, кеңелем яшь, җырлыйсым килә, бисем килә. Яшьләр килә бара, составыбыз гел бер генә түгел, үзгә төрле булды инде, башка төрле яшьләр киләләр. Ну, основной составыбыз һаман да шул инде. Һаман да шул. 12 Менә шулай яшиялек авыл халкы, күңелләрендә моң, йөрәкләрендә яшәү дәрте булганда, дөнья тагын да ямьлерәк. Гүлия Садыкова, татарлар, Түбән Новгород өлкәсе, Татар Маклокс авылы. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Алга таба безнең программада. Татар милләте дип янып йөрүче Әсгать Кырманаев. Җылы җәйләр җитте. Урам тулы бөҗәкләр һәм кортлар. Әйдәгез бүген шулар турында сөйләшик. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Башкортстанда татар халкының милли мәдәни мәнфәгатьләрен яклаучы фидакарь шәхесләр байтак. Алар туган телебезне, гырыф-гадәтләребезне саклау юлында зур эшләр башкара. Салават шәһәрендә яшәүче Әсгать Рәфкать улы Кырманаев шундый милләтпәрвәр кешеләрнең берсе. Башкортстан Татар конгрессы башкарма комитеты әгъзасы буларак һәр даим үзенең тәкъдимнәрен җиткерә, башкарган эшләре белән күпләргә үрнәк булып тора ул. Әлеге тынгысыз җан Татар конгрессының Салават шәһәре бүлеге рәисе вазифасында инде 20 ел башкара. Уфадагы хәбәрчеләребез Әсгать әфәнде белән аның туган ягында Стәрлетамак районы Контюковка авылында очрашып кайтты. Башкортстан татар җәмәгатьчелеге арасында Әсгать Кырманаевны белмәгән кеше бик сирәктер. Алай гына да түгел, Татарстанда да киң билгеле шәхес ул. Казаннан Салават шәһәренә иҗат сәфәренә килүче артистлар да, танылган галимнәр һәм әдипләр дә аның ихлас ярдәмен тоя. Матди ярдәм дә күрсәтә, барлык оештыру эшләрендә дә башлап йөри ул. Салават шәһәренә терәлеп кенә торган авылда, Стәрлетамак районының Контюковка авылында туып үсә Әсгать Кырманаев. Милләтебезгә байтак асыл затларны биргән данлыклы авыл бу. Татарстандагы зур ширкәт җитәкчесе булган Рәфкать Габделхай улы Контюков та шушы авыл егете. Әсгать Кырманаев аның туган төбәге өчен башкарган бихисап игелекле эшләренә якташлары тарафыннан зур хөрмәттә булуын әйтә. Үзе дә милләт кайгысы белән яшәүче Әсгать ага татар оешмалары эшчәнлеген җанлы оештыра. Безнең авыл халкы нефтехимия комбинатында эшли, күпчелеге бит инде Ишембайга кемдер барып эшли һәм иң күбесе эшлиләр Себердә. Вахтовый метод белән. Элекеге Аллагат авылындагы кешеләрнең күбесе Баймаксы байларга, рудникларга вахтовый методка йөргән булсалар, хәзерге безнең җегетләребез йөриләр Себергә, нефть куарга, газ куарга йөриләр. Әсгать Кырманаев байтак еллар Салават шәһәрендәге нефть химиясе комбинатында эшли, җаваплы вазифалар башкара. 1996 елда Политрон исемле хосусый ширкәтен ача. Төрле шәһәрләрдәге яңа төзелешләрдә электр корылмалары җиһазлауда эшли аның егетләре. Шул чорда милли мәдәни ихтыяҗлар өчен һәр елны 1 миллион сумнан артык хәйрия акчасы күчерә Әсгать Кырманаев. Әмма республиканың элекке җитәкчелеге аның үз милләтенә күрсәткән ярдәмен ошатмый. Тиздән Политрон ширкәте бөлгенлеккә төшерелә. Шул чактагы кысуларын да сынмый, сыгылмый җиңеп чыга Әсгать әфәнде. Катлаулы хәлләр аны күптән әзерләнеп йөргән динебез ислам юлына да алып килә. Аллаһы Тәгалә миңа дингә күптән чакырып килде. Мен 18 яшь чагында мин әйтәм, иң беренче авылда мәчет салдырам дип. Шулай итеп шуайрып йөри торгач, үземнең урынны бит инде мәчеткә бирдем. Минем бәхетемә Рәфкать килеп чыкты. Рәфкать менә шушы урынга искиткеч матур республикада булмаган мәчет салдырды.
Бу мәчеткә халык күп йөри дип әйтер идем, чөнки Салават Ишембай Стәртомактан да, Ерактан да, татарларда, урысларда бар арабызда. Иң кәмендә җомга намазларында бездә 40-45 кеше була. Иң кәмендә дип әйтәсем килә. Күп санлы эшләреннән бушаганда җай чыгу белән Әсхат Корманаев туган авылы Кантюковкага кайтырга тырыша. Әтисе Рәфкать ага мәрхүм инде, әнисе Лилия апа һәм башка туганнары матур итеп тормыш көтә монда. Отаклы якташлары Рәфкать Кантюков төзеткән искиткеч матур мәчеткә намаз укырга да керә Әсхат әфәнде. Тормыш яшәешебез, дини хәятта гыйбрәтле хәлләр хакында фәлсәфи фикерләрен кагазгә төшерә бара сәләтле милләттәшебез. Яңарак аның шигырьләреннән һәм публицистик язмаларыннан Кемгә әрем, кемгә бал исемле китабы да басылып чыкты. Ул китап аз гына тавышлы булыр инде ул. Аны күп кеше укыр да, кем әрем тәмен туяр, кем бал тәмен туяр. Ләкин дә ул китаптың файдасы булыр дип, мин туры элек сөйләп өйрәнгән кеше бу китапны укыгач үзенә әйләнеп карар да, мин кайсы җирдә торам икән дип, бәлкем дә файдасы булыр дип уйлыйм. Җәмәгате Венера ханым белән 2 кыз тәрбияләп үстерде Әсхат әфәнде. Әлфия белән Алия икесе дә югары белем алган. Хәзер әтиләренең эшен дәвам итәләр. Синхрон исемле ширкәтне җитәклиләр. Матур оныклар белән дә куандырып торалар. Әсхат Корманаев бүгенге көндә дә милләт кайгысын иңенә күтәреп алга атлый. Фәнис Фәтхи, татарлар, Башкортстан, Стәрлетамак районы. Безнең белән элемтәгә керергә телисез икән, Facebook шилтәрендәге рәсми төркемебезгә рәхим итегез. Сезнең тәкъдимнәргә без һәр вакыт ачык. Чиратта татар шәйрәнәбез сәхифәсе бүген Илсур бал кортлары турында сөйли. Мин татарча сөйләшәм, татар булып яшим, мин татарча яратам, татар булып эшлим. Көненә 24 сәгать татар булганыма, йөрәгем татарча тибә, шуңа горурланам. Сәлам. Сезнең белән һаман да мин Илсур һәм без татар телен өйрәнүне дәвам итәбез. Җылы җәйләр җитте, урам тулы бөҗәкләр һәм кортлар. Әйдәгез бүген шулар турында сөйләшик. Сегодня поговорим о самых полезных насекомых – пчелах. Бал корты, бии, пчела. Бал корты, бии, пчела. Именем этих насекомых названа 16-я сура Корана. Твой Господь внушил пчеле: воздвигай жилища в горах, на деревьях и в строениях, а потом питайся всевозможными плодами и следуй по пути твоего Господа, которые доступны тебе. Из брюшков пчел исходит 5 разных цветов, которые приносят людям исцеление. Воистину в этом знамение для людей размышляющих. Сирке, полон, пыльца. Сирке, полон, пыльца. Из пыльцы и нектара пчелы производят мед, который содержится в сотах. Бал, honey, мед. Бал, honey, мед. Керес, honeycomb, сота. Керес, honeycomb, сота. Вам, наверное, часто приходится слышать фразу «керезле элемте», что означает «сотовая связь». Один из сотовых операторов нашей страны использует пчелу как свой символ. Керезле элемте, cellular communication, сотовая связь. Керезле элемте, cellular communication, сотовая связь. А еще пчелы вырабатывают прополис. Это вещество для замазывания щелей, дезинфекции ячеек сот, а также изоляции посторонних предметов в улье. Пчелы получают прополис из клейких веществ с весенних почек деревьев, модифицируя их своими ферментами. Тума балаос, прополис, прополис. Тума балаос, прополис, прополис. Хәтта йоклаганда да мин татарча сөйләшәм. Бал кортлары белән бәйле өйрәнгән сүзләрне кабатлап алыйк. Бал корты, бии, пчела. Бал корты, бии, пчела. Сирке, полен, пыльца. Сирке, полен, пыльца. Бал, honey, мед. Бал, honey, мед. Керес, honeycomb, сота. Керес, honeycomb, сота. Керезли элемте, cellular communication, сотовая связь. Керезли элемте, cellular communication, сотовая связь. Тума балаус, прополис, прополис. Тума балаус, прополис, прополис. Бүгенге менә шулар бал кортларын хөрмәт итегез. Күрешербез. Пока-пока.
Мин татарча сөйләшәм, татар булып яшим, мин татарча яратам, татар булып эшлим. Көненә 24 сәгать татар булганыма, йөрәгем татарча тибә, шуңа горурланам. Бүгенге менә шулар, исегезгә төшерәм, тапшыруыгызда күрсәтелгән кайбер сюжетларны сез теләсә кайсы вакытта YouTube'тагы безнең каналда карый аласыз. Моның өчен Урувия Казан каналына язылырга кирәк. Адресын хәзер экранда күрәчәксез. Иртәгә күрешербез. Фонограммаға жырлағаным да юк, жырлый да алмыйм, һәм жырламаячакмын да. Әлбәттә, Мәскәүдә туып үскән кеше татарча яхшы итеп бәлки белмәс тә, ләкин берничә китап татарча мин укыдым, хәтта иске татарча. Яшь татарлар арасында руслашма процессы бик зур һәм дә бик тиз бара, минемчә. Дәүләтнең баскысы юктыр дип уйлыйм. Бу үзеннән барган бер процесс. Бүгінгі күндә сіз балағызға татарша өйрәтсәгез, Татарстанда 4 миллион халық, 2 миллион халық татарша сөйләшә, төрки телдә ең кимендә 100 миллион кеше сөйләшә бу дөньяда. Мин монда һәр вакытта да җылы хисләр белән кайтам. Үземнең өемә кайткан кебек кайтам. И туган тел, и матур тел, әткәннән кемнем теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Рус телендә ул матур җыр инде. Әлбәттә, татар телендә менә каз канатын мине инде бәләкәй чактан әби минем дәвәнием җырлады. Шуңа күрә беренче уенда инде каз канаты җыры булды. Biz килдек форумга, аннан соң утырып торабыз Камал театрда бик күп кеше басып сөйләштеләр, ләкин теле татарлар бөтен дөньядан башка җирләрдән ничектер тавышлары, акцентлары biraz башка булды да авыр булды biraz аңлашырга. Австралия татары белән дә аралашырга, Америка татары белән дә, Казан татары белән дә кая яшәсәк тә торган җирне инде теге сайлап булмый, кая яшәсәк тә татар булып калырбыз дип ышанам. Мы с огромным вниманием и с огромным уважением относимся и должны, и будем относиться к каждому этносу, к каждому народу Российской Федерации. В нашем многообразии всегда была и есть наша красота и наша сила. Татар дөньясы ТНВ планета каналын карый башлады. Милли каналны тагын да камилләштерү һәм киңәйтү өстендә эшне дәвам итәргә кирәк. Эфирда татарлар тапшыруы. Студияда Эльвира Хөснетдинова. Бүген безнең программада. Мин Раил Мөтбаев ТНВ планета тамашачыларын бер кайчан йокламый торган шәһәргә чакырам. Нью-Йоркта да татарлар гомер итә. Хәзер без шактанып нәкъ үзәгендә. Әгәр дә менә бу якка китсәк, монда 4 километр ярым чакрым. Бу атнада сезнең өчен мин, Лилия Сиражиева, эшләдем. Безнең каналдан аерылмагыз. Исән-имин булыгыз. Хәерле шәршәмбе көннәре сезгә. Студияда Разил Имаев, эфирда яңалыклар мәгълүмати программасы.
Казанда зур уңышларга ирешкән медицина хезмәткәрләрен тәбрикләделәр. Татарстанда ак чәчәкләр конкурсына нәтиҗәләр ясалды. Белгечләр 5 номинация буенча билгеләнә. Ел табибы уникаль очрак, елның иң яхшы медицина хезмәткәре, сәламәтлек саклау өлкәсенең легендасы, беренче звеноның иң яхшы табибы. Тантанада республика президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Казанга эшлекле сәфәр белән килгән Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Ольга Голодец катнаштылар. Республиканың онкология диспансеры табибы Рәфкат Тәҗиевка ак чәчәкләр бүләге уңышта яман шишне даулаган өчен бирелә. Рәфкат әфәнде үз гомерендә 250-дән артык операция ясаган хирург. Төп хыялы үлем очракларын мөмкин кадәр киметү. Ел сайын 13 меңдән артык кешедә рак авыруы табылар. 13 меңнән артык. Конечно, аннан үлүчеләр дә бик күп. Елга, если 13 мең ярым табабыз икән, 6 мең ярыма аннан китеп бара. Югалтабыз. 6 мең ярым кеше. Яртысында. Рәфкат Тәҗиев ел табибы дип табылса, уникаль очрак номинациясында Республика клиник хастаханәсенең бер төркем белгечләре җиңде. 2009 елда бала авырлыгыннан да зуррак булган шишне кисеп ташлаганнары өчен хәзер 4 яшьлек Аделина исән сау. Кеше өчен иң кирәкле һөнәр, моның белән гади кешеләр дә, түрәләр дә килешә. Татарстан прирос на 9000. Татарстанда халык саны 9025 кешегә арткан. Монда табибларның роле да зур. Аларга ярдәм дәвамлы булырга тиеш. Бүген без 2 заманча медицина үзәген ачтык. Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Ольга Голодец һәм Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов шәфкать туташларына алкышларын кызганмый, чөнки алар медицинаның мөһим персоналы. Күп ярдәм күрсәтелә. Менә бүген көндә безнең амбулаториялар төзелә, ремонтлана һәм больницаларда зур эш башкарыла. Шуңа күрә бу программалар киләчәктә дә без бу программалар буенча эшләячәкбез. Сәхнәгә чыккан кешеләр бүләксез калмады, барысы өчен уртак призда каралган. Ак чәчәккә ия булучылар чит ил клиникаларда белемен камилләштерергә тиеш. Альфред Мөхәммәд Рахимов, Лилия Миндубаева, Алексей Алексеев, Яңа Гасыр каналы. Ольга Голодец моннан тыш яңа ачылган атом төш медицина үзәгендә дә булды. Ул җиһазланышы буенча чит ил клиникаларына тең. Хәзер яман шишне дәвалар өчен чит илләргә барырга кирәкми. Гөлнур Әминова дәвам итә. Готовый радиофармпрепарат поступает сюда, а я вам показываю, что дальше. Атом тыш медицина үзәгенең кайбер бүлекләрендә бөтен нәрсә стерильләштерелгән. Биргә беркемне дә өске кием белән кертмиләр. Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Ольга Голодецка да баштан аяк киенергә туры килде. Бүлеккә тузан бөртеге дә ачып куна алмый, чөнки монда авыруларның организмына кертә торган катнашма эшләнә. Аның ярдәмендә яман шишне сканерлар аша башлангыч стадиядә күрергә мөмкин. Бер пациентның без таптык яңа метастаз. Икенче методлар белән аны табырга возможность юк иде. Шуның өчен без тагын аларга лечение салдык. Икенче пациентның без уйлыйдык, что тагын анда бар әле авыру. Ул тагын 4 курс химиотерапия алырга тиеш иде. Менә шул метод белән карагач, без бик сокландык. Авыру киткән организмдан. Шул лекарствоны без туктаттык. Томография бүлегенә күчкәч, Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Ольга Голодец махсус киемнәрен салды. Монда башны барлык проекцияларда да төшерергә мөмкин. Ә инде соңыннан кирәк булган очракта операциясыз радиация ярдәмендә дәвалыйлар. Раив Галәҗетдинов Түбән Камадан ук килгән яман ширне үпкәсеннән тапканнар. Анализлар инде Нижекамскида сдавать, монда сдавать. Шулай җырып, шулай туры килде иде. Уңайлы, зыян күрмәде. Менә лечение бетә торган ширтен микән ул. Барак бит. Алла берсә тирелегә таба барасы. Алга таба. Рәхмәт. Киләбез, бик яхшы принимать итәләр, бик объяснять итәләр. Үзебез сырыбыз белмәгәнне. Безгә бик шый. Я баруга икенче тапкыр килдек, ул әйтте, ярар. Тегендә барыгыз, монда барыгыз, аннан соң да килерсез дип, бик объяснять итә. Бик тә шый инде, менә бик әбәт. Атом тыш медицина үзәгендә гадәти табиблар гына түгел, физик, инженер, биологлар да эшли. Ширгә каршы бергәләп көрәшү үз нәтиҗәсен бирә. Соңгы вакытта өметсез булып саналган авыруларның да гомерен күпкә озынайту мөмкин ди табиблар. Хәзер безнең бөтен возможность бар. Чит җирләргә йөрергә кирәк түгел. Ольга Голодец белән Рөстәм Миңнеханов үзәктән чыкканда аларны бер пациент туктатты. Ул хастаханәне суда батудан саклаучы боҗра белән чагыштыра.
Аның кебекләр өчен биредәге табиблар яшәү ямен кабатлатырга ярдәм итә. Гөлнур Әминова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Көнчыгышның иң яхшы дизайнерлары Казанга җыелачак. Башкалада бер атнадан мөселман модасы халыкара фестивале ачыла. Islamic Class дип аталган әлеге чарага Индонезия, Иран, Төркия һәм башка бик күп илләрдән гаризалар килгән. Заманча мөселман киемнәрен тәкъдим итү һәрвакыт зур бәйрәмгә әверелә. Быелгы фестивальнең кайбер серләре Наилә Хидиятова репортажында. Минем яңа коллекциядан, Шахризада диваның атала коллекция. Жилет. Монда кул эше белән эшләнгән мәрҗәннәр, Сваровский. Кулдан эшләнгән әлеге милли киемнең берсенә генә дә 2 килограмм бисер һәм мәрҗән киткән. Бик катлаулы вак хезмәт. Ләйсән Хаҗиева әлеге коллекциясын фестивальдә тәкъдим итәргә уйлый. Көнчыгыш стилендәге хатын-кыз киемнәре мөселманча, шул ук вакытта милли колорит белән. Һәр иҗат җимешен үзем уйлап табам һәм кулдан тегәм ди модельер. Идеялар кайсы вакытны ничек килә? Йоклaganda, ашаганда, тукыма күргәндә. Монсын инде миңа минем поставщиклар бар, минем тукымаларны килә торганлар миңа шалтыраттылар да, ләйсән сиңа ошаган материаллар бар дип килде дип әйттеләр. Мин килдем, карадым һәм коллекция туды дип әйтерлек була. Соңгы вакытта мөселман модасы табигатькә якынайган. Яшел, зәңгәр су төсләргә өстенлек бирелә. Әлеге юнәлеш һичшиксез Ислам Клозис фестивалендә дә урын алачак. Татарстанга бу өлкәдә иң танылган дизайнерлар килә. Чара еш кына мөселман модасына якынаю ролендә башкара. Ләйсән Хаҗиева моннан 4 ел элек тәүге тапкыр катнашканнан соң хәзер мөселман кызларын киендерә. Фестиваль үзе исә бу юлы яңа номинацияләр белән истә калырга тиеш. Әйтик, тугры хатын дигәне бар. Аның ире урамга чыккач, җәмгыятьтә булганда, хатынына карап көнләшмәсә, хатыны өчен көннәр буе тыныч кына яшәсә, шуңа күрә аларның мөхәббәтләре дә артыр. Инде гаиләләре дә нык булыр. Менә шул хакта борчылып, без яңа номинация керттек. Мөселман модасы моңарчы хатын-кызлар өчен генә күрсәтелсә, хәзер ирләргә дә игътибар иткәннәр. Алар өчен аерым коллекция әзерләнә. Ә киләчәктә Ислам Клозис кысаларында гүзәл затларга өйдә матур киенү серләрен чишәргә ниятлиләр. Быелгы фестивальдә моңарчы күрелмәгән номинациядә тәкъдим ителә. Ул мәктәп формасына багышланачак. 1 сентябрьдән кертелергә тиеш мәҗбүри кием мөселман дөньясында шактый күп сораулар тудырды. Шуңа да җитештерүчеләр фестивальдә үзләренең коллекциясын тәкъдим итә. Аны 26-27 июнь көннәрендә Казанда күрергә мөмкин булачак. Наилә Хидиятова, Антон Королев, Яңа Гасыр каналы. Башкортстанның Төмәнәк авылы бөтен дөньяга сибелеп яшәгән милләттәшләребезне бергә җыйды. Биредә авылның 320 еллыгын билгеләп үттеләр. Халыкта әлеге җирлекнең 7 мөгъҗизасы бар дигән гыйбарә яши. Төмәнәк авылында яшәүчеләргә бәйрәм уздырырга банкет залы кирәкми. Табынны урам уртасында әзерләгәннәр. Чирәм өстендә самавыр кайнап утыра. Авылдашлар һәм кунаклар өстәл янына җыелган. Әле генә мичтән чыккан бәлешне генә кисәсе. Бу якларда аны пешергәндә бисмилла белән бергә матур теләкләр дә әйтәләр икән. Безне ятка калдырма, тәмле булып пештидек. Кеше арасында безнең җүз кударлык булмасын дидек. Төмәнәк авылының 7 мөгъҗизасы бар дигән гыйбарә яши. Аның беренчесе тырыш юмарт халкы әлбәттә. Икенчесе аның табигаты. Искитмәле матур табигат. Аның шишмәләре, 17 шишмәсе бар. Урманнары 20 гектар булган урманнары бар. Урманнары булгач аның балы бар. Төмәнәк авылының 320 еллыгына чит илләрдән дә милләттәшләребез килгән. Моңа кадәр Сабантуйларда булсалар да, мондый мөгъҗизаны беренче күрүләре. Бик матур авыл, бик яраттым. Матур халкы, матур табигаты, тырыш тимәк кызлары. Без инде өзебезнең туган әти бабаларыбызның туган җирләренә килеп бик шатландык. Безгә бик охшады. Biz инде тел, мәдәният, урпа-гадәтләрне өйрәнүгә килдек. Төрле ашамлыкларны ашадык. Төрле әби бабайлар белән күрештек. Безгә бик охшады, бик яраттым инде. Искиткеч. Төмәнәк авылында алтын куллы кешеләр яшәве әллә кайдан күренеп тора. Күңел җылысын биреп ясалган эшләнмәләр бәйрәмдә дә урамга яместәде сыман. Авылның тыл хезмәтчәннәре истәлегендә мәңгеләштерделәр. Авыр елларда маңгай тирен түгеп хезмәт куйган әби бабайларга һәйкәл ачылды. Гөлнур Әминова, Ләйсән Асадырдинова, Рузил Имамов, Яңа Гасыр каналы.
Татарстан һәм Франция аралары тагында якынайды. Хәзер бу илгә виза алыр өчен Санкт-Петербургка я булмаса Мәскәүгә барырга кирәкми. Франциянең виза сервисы Казанда да эшли башлады. Яңа учреждение Татарстанга гына түгел, бөтен Идел буе төбәгенә хезмәт күрсәтер дип көтелә. Россиядә моңарчы Франциягә визаны бары тик 3 шәһәрдә генә алып була иде: Мәскәү, Санкт-Петербург һәм Екатеринбургта. Казан 4-нче, виза үзәге ачылырга тиешле 5-нче шәһәр Владивосток. Уфа шәһәре 27-нче җәйге универсиада утын кабул итте. Бергә ул Оренбург шәһәреннән кайта. Башкортстаннан соң студентлар уеннарының символик ялкыны Татарстан районнары буйлап йөри башлаячак. Шул исәптән чарага Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин да килә. Уфа урманнары буйлап сәяхәт итүче универсиада утын безнең хәбәрчеләребез дә күзәтте. Уфага универсиада уты үз тарихында беренче тапкыр килә. Шуңа күрә бу бәйрәмгә алдан ук җитди әзерләнәләр. Бу чарага һәр кем үз өлешен кертергә тырыша. Яшьләр, сәнгать коллективлары концерт программаларын әзерләгән. Универсиада утын кабул итү тантанасы Уфаның яшьләр мәдәният сарае каршындагы мәйданда уза. Монда җыелган студентларны әлеге уеннар тарихына кагылышлы сораулар белән сыныйлар. Огромное количество молодежи приобщены к универсиаде. Сегодня на этом пробеге десятки молодых спортсменов пробегут, пронесут и покажут еще раз молодой задор, спортивный лад и такую великую дружбу молодых спортсменов, студентов, которые будут участвовать на универсиаде в Казани. 27-нче җәйге уеннар уты Уфа урамнарын үтеп Салават Юлаев исемендәге мәйданда туктый. Иртәгә иртән универсиада билгесе Башкортстанның Октябрьский шәһәреннән Татарстан ягына тапшырылачак. Эльвира Әхтәмова, Фәнис Фәтхи, Рүзел Имамов, Яңа Гасыр каналы. Бу минутта шундый яңалыклар, уңышлы көннәр сезгә, сау сәламәт булыгыз һәм киләсе очрашуларга кадәр. Сиңа килдем иркән, үткән юлларымның
Sanıy yırak şahrımın arın Gidim durmuşumda Pişip yazmışımının Tatlıklarını kişili yalkınların Gidim durmuşumda Pişip yazmışımının Şatlıklarını kişili yalkınların Sina kildim irken Kildim yıllar boyu Sanıy Ütken günlerimini Basalmayınca Yarsıp yanuların Erinip üzgələnigən yüreğimden Basalmayınca Yarsıp yanuların Erinip üzgələnigən yüreğimden Kildim irken Bik sağınıp kildim Şallap gürülep Yemli yazlar jidikeş Yıraklardan yazgan Selam hatlarına Küte küte tüzemlegim bitkeş Yıraklardan yazgan Selam hatlarını küte